Мәликә, телевидение алып барышына хас булган эш сыйфатны санап үтәр безгә. Бу бик авыр сорау. Инде карыйк, беренчедән ул кешеләрне үзенә карата белергә тиеш. Кеше аңа карарга телергә тиеш. Белмим, ул аның күңеленнән килергә тиештер минемчә. Ләкин шул ук вакытта ул шул икенче сыйфаты булсын, ул кеше булып калырга тиеш. Үзен әллә нинди йолдыз, әллә нинди күкләргә менгән йолдыз кебек санарга тиеш түгел. Ул гади кеше һәм ул гади кешеләр белән аралаша. Бу ике сыйфат минемчә бер-берсе белән бик көчле үрелеп баралар. Һәм өченчесе ул үзен төрле өлкәләрдә дә уңган булу күрсәтергә тиеш. Телевидение ул шундый җир, монда төрле шартларда эшләргә мөмкинсең. Басып торып та, урамда да, салкында да, һәм шул вакытта син үзеңне чынлап та нинди икәнлегеңне күрсәтәсең. Син безнең бик актив кыз. Барысына да ничек өлгерергә? Мин моңа инде ияләштем. Бу миңа бик еш бирелә торган сорау, ничек бөтен нәрсәгә өлгерәсең микән дип. Мин моңа ияләштем, мин моның белән яшим, мин гел каядыр ашыгарга тиеш. Әгәр минем 10 эшем булса, мин унысына да өлгерәм. Әгәр минем бер генә эшем булса, мин анысына да өлгереп җитә алмыйм, чөнки мине куучы бер нәрсә дә юк. Шуңа күрә минем гадәттә буш вакытым да булмый. Аны гел ниндидер эш белән мин тутырам дип әйтик. Телевидение дөньясына ничек килеп эләктең? Бу минем балачактан килгән. Мин якынча 4 яшемдә Хач мультфильмга кастингка эләктем. Ничек инде бала телевизорны карый һәм шунда эләгергә тели, мин дә менә кичкенә бала булып, менә мин анда барырга телим дип әйттем. Шуннан соң кастингка барып эләктем. Шаттылар ахрысы. Мин ул кастингны ничек узганын да хәтерләмим. Мине утырттылар, хәтерлим, мин беренче тапкыр ракушкалар алып килдем һәм шуңардан мин кул эшләрен ясаган идем. Алар турында сөйләгән идем. Аннан соң әкренләп Почтаныш, Тиз зарядка, Яшь ТНВ һәм хәзер инде мин яшүсмерләр өчен тапшыруларга да күчтем. Планнарың кемгә кайсы сорау буларак? Әлегә белмим, минем әлегә планнар түгел, минем хыяллар, мин журналистика турында хыялланам, бәлки алып баручы булырмындыр. Белмим, мин беләм, хәзер эшләгән эшләрем, алар миңа алай булса киләчәктә дә кирәк булачак. Хәтта гитарада уйнау да кайчандыр кирәк булыр ул миңа.